Хоу, мен сізді сәлемлеймін достар. Шаян ТВ каналында ақыл батыл тапшыруының махсус шығарылышы. Бүгін біз Ақтәпи һәм Йомшақның білімін сынап қарарбыз. Олар Шаян ТВ каналында шығушы күштәнәш тапшыруы алып барушылары. Мәне дусларыбызға яхшы таныш. Һәр вакыт нидер белергә тырышалар һәм бик кызыксынучан. Сәлам Ақтәпи, исәнме Йомшақ? Сәлам! Сәлам, дусларым! Сезне ақыл батыл тапшыруында күреуемә бик шатмын. Кайсыгыз белемлерәк икәнсең сезнең? Икебез дә белемле инде. Мин уйлыйм, Ақтәпи дә белемле. Мин күбрәк. Ақтәпи, син ничек уйлыйсың? Мин дә уйлыйм. Мин инде үзем уйлыйм. Шуннан да Йомшак безнең күбрәк белә ул. Мин инде тырышырмын. Бик тырышам. Без сезнең икегезгә дә уңышлар телибез һәм кайсыгызның белемлерәк икәнен бүген ачыкларбыз. Килештекме? Килештек! Беренче турда сау яңгырауга сез үзегезгә бал куясыз. 0-дан алып 10-га кадәр. Аннары чиратлап җавап бирәсез. Әгәр җавап дөрес икән, бал сезнең исәпкә була. Юк икән инде, бал алына. Кайдаларны аңладыгызмы? Аңладык. Алайса башлыйбыз. Беренче сорауны укыйм. Кошларны өйрәнүче фән. Бу сорауга беренче булып, Йомшак, син җавап бирерсең, ничә бал куясың? Кошларны өйрәнүче фәнгә мин 10 бал. 10 бал. Әйе. Югары балдан башлады безнең Йомшак. Ақтәпи, син? Мин инде 5 бал куйсам ярый микән? 5 бал куйсаң ярый. Ярар, бик ярар. Хәзер мин сезгә җавап вариантлары тәкъдим итәм. Зоология, биология, орнитология, география, этимология, астрономия. Йомшак, син җавап бирәсең. Мин кошларны өйрәнүче фән булгач инде орнитологияны сайлап алырмын. Зоология дип уйламыйсыңмы? Юк. Ярый, синең җавабыңны кабул иттем. Ақтәпи ничек уйлый? География бәлки. Кошларны өйрәнүче фәнме? Алар бит төрле җирдә очып йөриләр. Юк, алайса орнитология. Синеке орнитология. Яхшы, чыннан да кошларны өйрәнүче фән орнитология була. Бер җавап бирде. Булды. Ақтәпи, бераз кыюрак булырга кирәк, яме? Ярар. Мин әзрәк югалып калдым. Дәвам итәбез. Күзегезне кулга алыгыз, киттек. Икенче сорау. Шәвәли хәйләсе шигыренең авторы. Бу сорауга беренче бул Ақтәпи, син җавап бирәчәксең, ничә бал куясың? 5 бал. Тагын 5 бал. Яхшы, Йомшак, син? Мин 8 бал куям. Йомшак безнең югары баллар куя. Ақтәпи, син ана шуны киңәш итәм, калышма. Ярар. Шәвәли хәйләсе шигыренең авторын сөйлибез. Муса Җәлил, Шәүкәт Галиев, Роберт Миннуллин, Йолдыз Шәрәпова, Ленар Шәйх, Абдулла Алиш. Ақтәпи, синең җавабың? Мин моны беләм. Шәүкәт Абый Галиев. Яхшы, Шәүкәт Галиев Шәвәли хәйләсен язган дип саный Ақтәпи. Йомшак, син? Мин дә шулай дип уйлыйм. Шәүкәт Галиев. Яхшы, һәр икегезнең җавабы дөрес. Шәүкәт Галиев. Шәвәли хәйләсе шигыренең авторы. Дәвам итәбез. Афәрин сезгә. Өченче сорау. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиевның әтисенең исеме. Бу сорауга беренче булып Йомшак җавап бирер. Ничә бал белән бәялисең? Мин моны 10 бал белән бәялим. Әйе, бик җиңел сорау. Ақтәпи, син ничә бал белән бәялисең? Мин дә 10 бал белән бәялим. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Нургали, Шәрип, Шайнур, Шакир, Әсхәт, Мирбат. Ничек уйлыйсың, Йомшак? Шәрип дип уйлыйсың. Димәк, тулы исеме ничек була инде беренче президентыбызның? Шәймиев Минтимер Шәрипович. Менә ничек дип уйлыйсың? Нургалиевич түгел микән? Юктыр. Ярар. Ақтәпи, син ничек уйлыйсың? Шәймиев Минтимер Шәрипович. Афәрин, дуслар, беренче турыбыз тәмам. Йомшак 28, Ақтәпи 20 бал гына җыйды. Икенче тур үзгәреш керттерме? Хәзер ачыкларбыз.
Akıl batıl tapşırığının ikinci turuna ayağa atlayıbız. Bu turda biz sizin bilen tertip tüzerbiz. Siz bölmegizini tertipte tutasızmı? Tertipte tutamız. Tırışamız. Bugün sizge 5 basqışqa binalar yazılgan va sizge olarni usiya baro tertibini tizirge kerak. Har durus bino uchun sizga 1 ball bo'lacak. Mana o binolar. Suyunbika manorasi, Eyfel manorasi, Kolizey, Qozon sirki, Taj Mahal. Binolar sizning qarshingizda. Hozir siz shularni usiya baro tartibida o'rnashtirishga tegish bo'lasiz. Oqtepa, sendan boshlaymiz. Birinchi bo'lib sen javob berashaksiz. Hazır uylanam. En kişisinde bulur bizden Qozon sirki. Ondan soň Kolizey. Üçüncüsü bizden Suyunbika manorasi. Tağı. Qoysali. İndiya Taj Mahal. Taj Mahal. Ondan soň başlısa Senin cevabını kabul ettim. Suyuncha Indiyaga Eyfel manorasi. Aye, şulay o'ylayman. Yumshoq nishig o'ylaygan. Hozir bilarmiz. Men o'ylayman, eng kichkinasi bizning Zirik binosi deb. Ondan qola Suyunbika manorasi, ondan so'ng Kolizey, ondan so'ng Taj Mahal, ondan so'ng Eyfel manorasi. Suyunbika manorasini sen ikkinchi bosqichga qo'yding, shulaymi? Aye, ular ikkisi bir tirada bo'lgan, endi men shulay deb o'yladim. Senin Kolizeyda bo'lganing bormi? Mana Kolizeyda mening bo'lganim yo'q. Chunki bu Italiyada onda xatli borib yetolganim yo'q hali mana mening. Suyunbika manorasida bo'lganing bor. Suyunbika manorasining ustida minganim yo'q. Yortsina minganim bor. Ondan qaraganda u ishigimiz tuyuldi. Lekin yumshoq sen birozgina yolg'ishding. Qozon sirki bu binolar orasida intibanagan, onlarikida Kolizey, ondan so'ng keta Suyunbika manorasi, Taj Mahal. Hindistondagi Oqtepa Bektirsaytki ham eng uzuni, Indiyaga Eyfel manorasi. Shulayda bu turda Oqtepa 5 ball to'pladi, yumshoqqa nibari 3 negindi. Sizga kelingizlarda kelasi turda o'ngishlar tilaymiz. Hazırmi? Hazır. Biz hazır. Benim keyiflerim bik yaxşı. Yaxshi. Yarar. Qulay bo'lsin, aybat bo'lsin. 3-chi turga o'tishamiz. Shulay deb 3-chi turimizni boshlaymiz. Haliga bizni yumshoqqa ustunlikda. Oqtepa, qolishma, men seni yoqla. Men har vaqt hazır. Yaxshi. Shulay deb 3-chi turimizni boshlaymiz. Bu tur birinchi turga o'xshash, lekin birida biz ortiq javob variantini saylaymiz. Durustligi siz saylaysiz. Shulay ballarni o'zingizga qo'yasiz. Har bir javob bersangiz, bu ball sizning. Hisoblash yo'lkaningizga ball olinadi. Eshitdik. Anlaşıldı. Alaysa boshlaymiz. Birinchi birimni tinglaymiz. Hindiston shaharlari. Shulay deb yangri birinchi birimimiz ham bu so'rovga birinchi bo'lib, yumshoq qaysi javob berishsin? Necha ball bilan beyalaysan? 10 ball bilan beyaling. 10 ball qo'yay yumshoq. Yaxshi, yolg'ishirman deb qo'rqaysizmi? Endi nishaysan endi? Yolg'ishtamda bit burishilmam deb o'ylayman. Oqtepa sen necha ball bilan beyalaysan? Bir de 10 bal bilen beğeneyim. Yaxshi, 10 ball maksimal ballar. Javob variantlarini taqdim etamiz. Delhi, Mumbai, Kalkutta, Jaipur, Kayr, Panaji. Kayr, anaqa tug'ay. Hindistonniki tug'ay. Yo'q. Qaysi ilniki ekanini ayta olasizmi? Hindistonniki bo'lmasa. U Misr iliniki. Ayya. Qabul etdim senin javobingni. Durustmi yo'qmi? Oqtepaning javobidan so'ng bilamiz. Oqtepa, sen nechik o'ylaysan? Mana davatiga aytayotgan edi. Misrning bosh qalasi Kayr deb. Ala ul shunsa yolg'ish ekan. Asaring ikkinchi javob berdingiz. Kayr Misrning bosh qalasi. Davom etamiz. Ikkinchi so'rov. Uzoqli kulturalarni bilasizmi? Bilamiz, burshaq. Ayye. Ondan so'ng tasol. Yaxshi, siz javob variantlarini men aytirga ruxsat etingiz. Demak, javob variantlarini taqdim etgancha ballarni qo'yasiz. Oqtepa necha ball bilan beyalaysiz? Men endi hozir bil 10 bal bilan beğeneyim.
10 bal koyduk sina. Yumşakkay. Ben de yok, men 8 bal bilen beyelim. 8 bal. Sen şeklenersin elle. Azırak şeyim var. Yaxşı. Demek cevap variantları. Zeytun, burşak, noğut, beren noğutu, soya, yasmak. Aktepe sen cevap bergenser mi? Hadi, o'tida zeytun degan olsaning og'ochda o'sha turgan, o'zigina o'sha turgan tug'ilmisin, uzoqda tug'ilmaydi ol. Aktepe men bilmayman, endi bu so'rovga sen javob berasan. Mana zeytuni onam bunda kirmaydi. Şuşa variant söyleysen. Ay. Qabul etdim, yumşak. Sen işi bilirsin. Zeytun ne min? Ona uzaklı da kibik duyula. Uzaklı da tugul kibik duyula. Sen zeytundan koyda üstkenin kurganin var mı? Bu ağaçta use. Dürüst. Buna göre, oldun, mene bankalarda bir üzegine bula, oldun uzaklı tugul. Demek uzaklı bulmaganlarga ul kire. Şolay. Aferin. Şundan da zeytun uzaklık kulturalarga kirmeyin. Şuşa variant söylerga kerak. Aferin. Devam etamiz. 3-nchi so'nggi so'rovimiz. Notalar. Notalarni bilasiz endi, shulaymi? Notalarni? Azrak bilamiz endi. Buni hozir tekshiramiz endi. Aktepe, berishma. Yarar. Necha bal bilan bayalaysan yumshoqqa o'zingning javobingni? Ben 10 bal bilen beyelermi deb o'ylayım. Aktepe sen? Men endi alla 8 bal bilangina bayalayman ekan deb o'ylayman. Yaxshi, 8 bal senga, 10 bal yumshoqqa. Hozir siz javob variantlari. Do, re, di, mi, la, sol. Ay, aytib berim hele. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Degeni durust tugul. Di degan durust tugul. Sen notalarni bilasan. Ana sen so'rovga javobing durustmi, yo'qmi yumshoq? Hay, Aktepe'nin javobundan biliriz. Aktepe. Hozir tog'i bir topqirgina ko'rsatib chiqamda. Mana bunda di degani olsa degan asli tuyula. Durustmi ekan? Shundan da bu notalar arasida di degani yo'q. Aferin. Bu turni da bek yaxshi o'ynadingiz. Shunday turib, biz sizni 4-chi turga kiramiz. Bu turda endi har biringiz bilan ayiramiz. So'nggi 4-chi turimizni boshlaymiz. Efirda aql batıl topshiruvi. Bizning yumshoqqa aliga oldi kelib, shunga ko'ra temalarni saylash mumkinligi onun ustida. Sizga 2 tema berilgan bugun. Ularning birisi baliqlar, ikkinchisi rasm san'ati. Yumshoqqa sen birinchi bo'lib tema saylayapsan. Qaysi temani? Ben balıklarını sayar edim. Ben onlarını bilem. Bunun için ben ana Aktepe'ye kolduram. Uzun resim sanatını sayılayım. Sen endi ağır tema söyleyeyim desin bizimle. Korarmız. Uzunun bilimimde sınap barışım kile. Sen resim yasağı yaratasın mısın? Bik yaratam. Ressamlarını bilesin mi? Bilem. Bütün üstünde demek mi sen de bilem. Yaxşı, biz senin bilimini tekshiramiz. Endi Aktepe senga baliqlar temasi qala. Bek yaxshi. Men baliqlar temasini bek yaratam. Demak, biz sening bilan yumshoqqa rasm san'ati turida suylashamiz. Men senga 4 turli so'rov hozirladim. 4 turli javob varianti har qaysisida har bir javobing uchun sening istadingga 5 bal qo'yilacak. Alga sen bizdan 59 bal ishlading. Yarar. Bu bek yaxshi ko'rsatkich. Birinchi so'rov. San'atning qaysi janri gollandiyalilar tilidan o'lik tabiat deb tarjima etiladi? Natürmort, peyzaj, portret, dekorativ san'at. Türlü eybirlerini, mesela derseli olmalarını, gruşalarını, şunun işi eybirlerini düşürü, ol atala natürmort deb. Ул turmush ko'nkurish aybirlari, xeshaklar, jilak, jemish yashashlar ham boshqalar, lekin ular o'sib o'tirgan holda tugul, izlab soatga yoki istalgan qo'yilgan ravishda yasalib natürmort deb ataladi. Nima javob berding sen? Ay, rahmat. Ikkinchi so'rovga ko'chamiz. Tataristonning Olabua shahrida 1832-yilda tug'ilgan rassamni otamiz. Viktor Vasnetsov, Ivan Shishkin, Vasiliy Vereshchagin, Ivan Ayvazovskiy. Şişkin. Çünkü biz o turda devaniler bilen, dostlarım bilen bir kup sileşken idik. Bilmem.
Білем, йомшақай білем, мен сіздің тапшыруыңызны қарап барам, шуңа күрә шушы сұрауны сөйләгән идем. Сен чыннан да исеңдә калдырдың микән аны? Сосновый бор, Орыш, Нарат урманындагы иртә дигән картиналар авторы Иван Шишкин чыннан да Татарстанның Алабуга шәһәрендә туган. Бу инде һәркемгә мәгълүм. Афәрин, 3нче сорауга күчәбез. Мәскәүдә урнашкан танылган картина галереясы ничек атала? Җавап вариантлары: Эрмитаж, Третьяков галереясы, Лувр, Яңа заман музее. Бәлки, дөрес уйласам, бу Третьяков галереясыдыр. Эрмитаж кайда урнашкан алайса? Ансы Питерда. Петербург шәһәрендә исән, димәк Мәскәү шәһәрендә урнашкан картина галереясы. Третьяков галереясы. Афәрин, дөрес җавап итән һәм бу картиналарның кайсысы портрет? Портрет жанрына карый. Димәк җавап вариантлары: Леонардо да Винчиның Джакондасы, Валентин Серовның Персиклар белән кыз дигән картинасы, Константин Маковскийның Яңгырдан качучы балалар картинасы, Виктор Васнецовның Аленушкасы. Билгеле, бу Джаконда. Яки икенче төрле Мона Лизаның елмаюы. Афәрин, дөрес җавап итә. Инде соңгы сорауыбыз. Көнбагышлар картинасының авторы кем? Җавап вариантлары: Леонардо да Винчи, Ван Гог, Иван Бунин, Александр Пушкин. Менә мин уйланым да, Пушкин белән Бунин инде алар рәсемнәр ясамаганнар. Улай булгач, Ван Гог. Ван Гог. Әйе. Көнбагышлар картинасының авторы Ван Гог. Афәрин. Бирәлдер. Актәпи, синең инде балык тотырга яратканыңны беләм. Әйе, безгә ушак белән гел балык тотабыз. Нинди балыклар эләккәне бар? Ташбаш, кызыл күз. Тагын бик балыклар инде. Исемнәрен дә белә бетермисеңдер әле. Әйе, йомшак күбрәк белгәч, аннан соң бу нинди балык әле дип. Яхшы. Инде мин сиңа 5 төрле сорау әзерләдем. Син аларга тиз арада җавап бирергә тиеш буласың. Ярар. Бик яхшы белгән күрсәтте рәсем сәнгатен. Инде сиңа да уңышлар телим. Шулай итеп киттек, беренче сорау. Татарстанның кайсы районында балык музее бар? Орша, Тәтеш, Лаеш, Яшел Үзән. Минемчә, Тәтештә балык күп. Шунда бәлки. Тәтештә чыннан да балык музее бар. Аның исеме балык тоту тарихы музее. Ишек төбендә үк Тәтеш балыкчылары 960 килолы могҗизалы кырпы балыгы белән очрашалар. Менә шунда барып кайтырга кирәк булыр әле. Дәвәтиләр белән. Барыбыз аңлай бирсәм. Дәвам итәбез, икенче сорау. Бу тасвирлау кайсы балыкка туры килә? Бик кылчыклы алабугага охшаган лайлалы, чәнечкеле, зур булмаган балык. Кызыл канат, чабак, шыртлака, чуртан. Шыртлака кебек. Шулаймы? Чыннан да шыртлака бик кылчыклы, үзе алабугага охшаган һәм чәнечкеле, зур булмаган балык. Икенче төрле аны кыртыш дип аталар. Әйе, ул чистартканда гел дәвәтинең кулына кадала. Менә бит ничек икән, беләсең икән бит үзең балыкларны. Дәвам итәбез. 3нче сорау мультфильмнар турында. Кайсы мультгерой балык түгел? Немо, Флаундер, Себастьян, Оскар. Уйлыйм да, Немо белән Флаундер алар балыклар инде. Менә Русалка мультфильмында анда Себастьян ул бит кысла. Әйе. Менә шу. Актәпи бик дөрес җавап бирде. Чыннан да Себастьян Русалка мультфильмында кысла. Һәм 4нче сорау сиңа. Акуланың иң зур төренә караучы кит акуласы нәрсә белән туклана? Су үсемнәр, балыклар, планктоннар, балыклар өчен махсус ризык беләнме? Әйтергә ярыймы? Әйдә әйтәле. Акула булгач инде ул балыклар белән тукланады. Балыклар белән дисең син. Синең уйлавың дөрес инде ул. Акула чыннан да балыклар белән туклана. Иң зур акула булып саналса да, кит акуласы планктоннар белән генә туклана. Уймыни. Моннан соң инде белерсең. Нар белән. Истә калдырырга кирәк. Истә калдырырсың, бу сорауга инде син дөрес җавап бирмәдең, 5 балны сиңа куя алмыйбыз. Ләкин безнең соңгы соравыбыз бар, игътибарлы бул. Ярар.
балык исеме кергән республика авылы. Киркәле, Терешкәй, Чабаклар, Сөнбаш. Киркәле, атаулары бейек, бейек булса да менәм дип җырлыйлар әле. Киркәле. Киркәле, чыннан да Киркәле дигән авыл Ютазы районында урнашкан икән. Терешкәй, Чабаклар, Сөнбаш булар барысы да уйлап табылган авыл исемнәре. Афәрин, җырлап җибәргәнең өчен сиңа 1 балл истим. Дусларым, коллегаларым, сез дә бит минем шикелле үк алып баручылар, ничек кенә Актәпи җиңсен дип теләсәм дә, йомшакка үзенең белемле икәнен һәм бик кызыксынучан икәнен тагын бер кат исбатлады. Шуңа күрә синең алда баш иябез Йомшаккай. Рәхмәт! Әмма ләкин минем Актәпи дустым ул бик тә укымышлы. Сиңа икенче вакытта уңышлар телим. Актәпине мин үзем яныма дәресләргә һәм акыл базы тапшыруына чакырып калам тагын. Бергә синең белән тагын бик күп кенә кызыклы әйберләр өйрәнербез. Актәпи, сөйләштекме? Ярар. Мин һәрвакытта әзер. Мин белемгә омтылам. Йомшак күп белә. Мин аның белән дәген бик дус һәм аның белән күп әйберләр укырга тырышырмын. Афәрин, икегезгә дә бик зур рәхмәт. Йомшаккайны җиңүе белән тәбрик итәбез. Дуслар, сезнең белән бүгенгә сау булашабыз. Белемле булыгыз, акыл батылны карагыз. Шаян ТВ белән күңелле көннәрегезне үткәрегез. Рәхмәт! Пока-пока!